Эфирда Свободлык көннәре телевидениесе, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәр вакыттагыча Аднаның җомга кичендә зәңгәр экраннар аша сезне каршы алабыз. Узган көннәрдә районыбызда булган яңалыклар белән бергәләп танышырбыз. Ә хәзер Адна информацион программасының бүгенге чыгарылышында урын алачак кайбер хәбәрләр турында кыскача. Халыклар күп, ил бер генә. Кичә райондашларыбыз халыкара этнографик диктант язу акциясында катнашты. Бердәмлек ил ныклыгы. Әднә районы Күшәр авылында төрле милләт вәкилләрен берләштергән Асылташ фольклор этник фестивале үтте. Авылларыбызны мәдәниятле итү, киләчәгебезне кайгырту. Районыбызның урта-норты авылы халкы тиздән бәйрәм чараларын өр-яңа матур бинада үткәрәчәк. Каникулда рәхәт тә, күңелле дә. Көзге ялларда мәктәп яны лагерьлар эшләде. Бүген халыклар бердәмлеге көне. Бу көн тирән рухи мәгънәгә ия. Ул безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Дәүләт күләмендәге бу бәйрәм 1612 елгы тарихи вакыйгаларга барып тоташа. Төгәлрәк әйтсәк, бу көн Мәскәүне поляк илбасарларыннан азат итү белән бәйле һәм халыкара бердәмлек көне буларак 2005 елдан билгеләп үтелә. Тарихта эз калдырган бу көннәрдә безнең ата-бабаларыбыз, төрле милләт, дин һәм төрле катлам вәкилләре бер булып уртак ватаныбызны чит ил басарлардан азат иткән. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге илебезгә тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Бердәм булсак, киләчәгебезгә ышанычыбыз ныклы булса, барлык авырлыкларны да җиңәрбез. Халыклар күп, ил бер генә. Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан ел сайын халыкара этнографик диктант язу акциясе үткәрелә. Ул төрле халыкларның тарихын, гореф-гадәтләрен белүне таләп итә. Кичә райондашларыбыз да үзләренең этнографик грамоталылыгын тикшерде. Әбрар Каримуллин исемендәге район үзәк китапханәсеннән Гөлшат Галиәкбәрова хәбәре. Зур этнографик диктант акциясы 2016 елдан бирле үткәрелеп килә. Аның максаты кешеләрнең игътибарын Россия тарихына юнәлтү, күп милләтле илебездә яшәүче халыкларның гореф-гадәтләре белән таныштыру, халыкның этнографик белем дәрәҗәсен күтәрү. Этнографик диктант тест форматында онлайн һәм офлайн форматта үтә. Тәкъдим ителгән 30 сорауның 20-се бөтен регионнар эчендә бер төрле, ә 10-сы төгәл бер регионны күздә тотып әзерләнгән. Быел этнографик диктант онлайн форматта Саба үзәк китапханәсендә үтте. Ерак юлларга йөрүче Миннефәрит абый Муталлапов ерак сәфәрдән арып кайттым гына әле дип тормаган, китапханәгә килгән. Россияны аркылыга буйга гизгән шофер этнографик диктантта да югалып калмам әле дип, яшьләр көнләшерлек оптимизм белән диктант биремнәрен үтәде. Бuna соңгы вакытта 3 ай эшләдем. Чыгып киткәч, рәттән 3 ай. Менә кичә икесендә киткәнем, икесендә кайтып кердем. Издав иттем машинаны. 3 айда 55 мең километр җир йөреп кайттым. 2 тапкыр Якутиядә булдым, 2 тапкыр Владивостокта, Мурманскида, Архангельскида. Мен юлда 2 малай Украинада. Менә кичә мин кайтып кергәч, икесеннән дә хәбәр булды. Видео язылып җибәрделәр. Барса да әйбәт, исән саулар. Төрле җирдә йөргәч, төрле халыкларның ризыкларын ашыйбыз. Менә Бурятиядә иң яраткан бухлер дигән шулпа, йодрык 3-4 кисәк ит, шундый туклыклы, үзе очсыз. Шунда бөтен шоферлар яраталар инде туктарга. Бар инде әйбәт, кызыгам ул далада, мин әйтәм яшәгән булса, далага киткән булыр, барыбер кашемини каны бар инде бездә. Шунда рәхәтләнеп ул малларга шаккатам инде. Пешәнгә күмелеп яталар инде. Далага иртә белән чыгып китәләр. Юлны аркылы чыкмыйлар, күпер астыннан чыгалар. Менә шулай җайлашканнар, кич белән үзләре кайталар. Бөтенесе упитанный шундай. Бер ширле мал күрмәйм мин анда менә. Шундай күп инде, дала тутырып мал. Зур этнографик диктант халыкның этнографик грамоталылыгын, аларның илдә яшәүче халыклар турындагы белемнәрен бәяләргә мөмкинлек бирәчәк. Ул этникара мөнәсәбәтләрне гармонияләштерүдә мөһим урын алып торган фән буларак этнографиягә игътибарны да җәлеп итәчәк. Бу зур этнографический диктант 2016 елдан бирле язылып килә. Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан башкарыла. Менә шушы елдан бирле Саба район китапханәсе, анда йөрүче китап укучылар белән берлектә һәр елны шушы диктантны язабыз.
Бу инде китап укучыларның билимен арттыру максатыннан, халыклар дуслыгын ныгыту, аларның гореф-гадәтләре, традицияларын яңарту максатыннан языла. Һәр милләтнең үз гореф-гадәте, традициясе бит инде без алар белән танышып барабыз, китаплардан укып барабыз. Авыр булмастыр дип уйлыйм. Без ул милләтләрнең гореф-гадәтләрен белеп торырга тиеш инде. Зур этнографик диктант акциясы 8 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Катнашучыларның саны турында шул вакытта төгәлрәк әйтергә мөмкин булачак. Текстның дөрес җаваплары исә диктант сайтында 11 ноябрьгә кадәр дөнья күрәчәк. Халыклар бердәмлеге көне Россия дәүләтендә гомер кичерүче 190-нан артык милләт вәкилләренең уртак бәйрәме. Без Россиянең кайсы гына өлкәсендә, республикасындагы шәһәр авылларында яшәсәк тә, безне уртак максатлар берләштерә. Бәйрәм якынлашкан көннәрдә Әднә районы Күшәр авылында булып үткән Асылташ фольклор-этник фестивале төрле милләт вәкилләрен бер сәхнәгә җыйды. Гөлназ Вахитова сюжетына күз салыйк. Этник фольклор фестиваленең төп инициаторы шушы авылда туып үскән Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгында хезмәт куючы Миләүшә Насыйбуллина. Әлеге идеяны күптәннән күңелендә йөртә. Ниһаять бүген ул чынга ашты. Алда безне бәйрәмнәр көтә бит инде, халыклар бердәмлеге көне шулай бит. Безнең район, безнең авыл ул ши татар авылы. Безнең өчен менә шул нисбәттән менә шушындый 22нче ел бит инде халык мәдәнияте мирасын саклау, яклау елы. Минем бик тә үзебезнең тамашачыга, үзебезнең халыкка Мари төбәгендәге фольклорны, башка безнең Әтнә районын биләп алган, күрше районнарда сакланып калган йолаларны күрсәтәсем килде. Һәм иң теләгем булды минем тере көрәшеннәрне күрсәтәсем килде. Аллага шөкер, барысы да килделәр. Татарстанда төрле милләт һәм дин вәкилләре арасында дәвамлы дуслык саклана. Сәхнәдә чыгыш ясаган 9 кешелек Ырчык гөсләчләр ансамбле Балтачтан килгән. Районнарының үзенчәлеге дә күп милләтле булуда. Безнең Балтач районында бик күп милләтләр, ул иң беренче инде татарлар, удмуртлар, марилар, крәшеннәр һәм тагын да калган вәкилләре дә бик күп, бик дус тату яшибез. Бөтен гореф-гадәтләрне саклап, матур бәйрәмнәрдә катнашалар. Сабантуй бәйрәмендә инде әлбәттә бөтен безнең милләт вәкилләрен күрсәтәбез. Татарлар да чыгыш ясый, удмуртлар да, марилар да, руслар да бөтенесе бик теләп матур итеп катнашалар. Шулай ук инде Громбутон бәйрәмен алсак, шулай да бөтен милләтләр катнашалар һәм бик теләп катнашалар. Әтнә районы Мари эл республикасы белән чиктәш. Марки районы Мари Кымыргуҗа авылы 5 чакрым ераклыкта урнашкан. Бу авылда татарлар һәм марилар элек-электән бер-берсенең гореф-гадәтләрен хөрмәт итеп, дуслыкта яши. Мирас халык фольклор ансамбленең күпчелеген татарлар тәшкил итә. Саба радиосын яратып тыңлыйбыз. Телевидение чыгарылышын сагынып көтеп алабыз диләр. Авылыбыз зур, но халкы хәзер кимеде инде. Клубыбыз бар, Аллага шөкер. Электән эшләп килгән марилар, татарлар тату яшибез гомер буе. Татарстан белән гел дус яшибез. Безнең клубта иң беренче авылда яшьләр күп вакытта яшьлек ансамбле гөрләп торды. Бик матур итеп алар Юшкараларга, Казаннарга барып җырлап җирделәр. Хәзер менә безнең кулга калды инде. Олылар белән эшлиләр. Мирас ансамбле 16нчы елда оештырылды. Алар марилар татарча белә, без марича беләбез. Бер мәктәптә укыйбыз. Бергә бик дус тату яшибез. Фестивальнең иң кадерле кунаклары Крәшен татарлары. Питрәш районы Крәш сәрдәсе мәдәният йорты каршында эшләп килүче Шулпы Крәшен халык фольклор ансамбле коллективы бүгенге көндә актуаль булган солдат озату йоласын сәхнәләштерде. Армия сафларына алынучы егеткә һәр йорттан яулык тапшыралар. Бәйрәм табыны да ул яратучы ризыклардан әзерләнә. Янәшәдә сөйгән яры урын алган. Alma bitler, alma bitler, alma bitler, pala bit.
Әлеге фольклор ансамбль 1986 елда оеша. Геннадий Михайлович Макаров безнең авылга килеп фольклор җыя. Шул вакытта ансамбль оешып кала. Беренче составында 8 гүзәлият һәм бер ир-егет була. Инде 2006 елда халык исем алалар. Бүгенге көндә 13-14 кеше йөри. Хатын-кызлар гына, бер генә егетебез бар. Миннән башка инде җитәкчедән башка. Һәм инде бу йөрүче кешеләр ул иң беренче составның балалары гына түгел, инде хәтта оныклары да бар. Шунысы белән горурланып әйтеп була, безнең авылда, Татарстанда бердән-бер 2 этажлы керәшен халыкны өйрәнү музее эшләп килә. Руслары да бар, күп өлешен керәшеннәр тәшкил итә. Шулай ук рус халыклары да бар, киленнәребез татарлар да бар, шуңа күрә бердәм, бергә яшибез. Күшәр авылы мәдәният йортында мондый фестивальләр оештыру өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бина 2015 елда республика программасы нигезендә сафка баскан. Авыл үзе дә мактанып сөйләрлек билгеле шәхесләрне бүләк иткән. Күшәр авылы ул инде безнең бик шундый тарихи авыл. Аннан бик күп дәрәҗәле кешеләр чыккан. Аннан бик күп сәнгать юнәлешендә, аннан бик күп безнең инде эстрадабызга бик күп юнәлешләрне биргән шушындый төбәк ул. Менә берничә генә фамилияны инде без атап китергә рөхсәт итегез. Менә шушы Күшәр авылыннан чыккан безнең данлыклы шәхесләребезне, безнең инде менә монда тарихчыларыбыз да бар. Шулай бит инде безнең татар дөньясының иң атаклы нәселләренең берсе һәм бүгенге кичәдә аларның шулай ук инде нәсәбәсе безнең инде катнаша данлыклы безнең аушыклар. Шушы Күшәр җирлегеннән чыккан, әйдәгез аларга зур итеп алкышлар, зур итеп рәхмәтләр итеп алыйк. Инде аның тарихы турында инде монда сөйләп тормыйбыз, инде тарихчылар ул турыда инде күбрәк сөйләрләр. Шулай бит инде. Һәм инде яңадан әйтеп киттем инде мен берничә безнең инде дөрестән дә татар эстрадасына артистларны биргән төбәк дип инде дөрестән дә менә Азат Фазлыев безнең инде хәзерге татар эстрадасының танылган җырчысы дип әйтергә кирәк. Безнең инде театр дөньясына да бик күп кенә шәхесләр биргән төбәк авыл безнең инде Илнур Закиров турында әйтергә кирәктер инде шулай бит инде. Һәм шул вакытта инде безнең 90-нчы елларда бик шундый дәрәҗәле җырчы безнең республикабызда Динарт безнең инде Закиров дигән җырчыбыз бар иде. Һәм инде саны китсән, әлбәттә андый безнең инде данлыклы җырчылар инде алар безнең бик күп. Бу авылның да үз вокаль ансамбле бар. Сердәшләр 2018 елда оешкан. 58 яшьтән өлкән хатын-кызлар атнаның бер кичен мәдәният йортында уздыра. Безнең Күшәр мәдәният йортында шушы бер фольклор коллектив эшли. Бүгенге кичәне без бик дулкынлану белән көтеп алдык. Бик яхшы итеп әзерләндек. Үзебезне дә күрсәтәсебез килде, аларны да күрәсебез килде. Фестивальнең махсус кунагы виртуоз баянчы атказанган мәдәният хезмәткәре Ринат Валиев һәм халык җырларын 9 төрле телдә башкаручы Зәкәрия кызлары төркеме иде. Барлыгы 13 коллектив халкыбызның гореф-гадәтләрен сәхнәләштерде. Мунчала бәйләүне, кияү мунчасын, гомумән барысында тамашачы җылы кабул итте. Безнең район вәкилләре Югары Шытсу авылыннан Шарифуллиннар гаилә ансамбле белән чыгыш ясады. Алар хакында әзерләнгән махсус сюжетны киләсе чыгарылышта карый аласыз. Милләтләр һәм диннәр арасындагы тынычлык һәм халыклар бердәмлеге республика казанышларының ныклы нигезе булып тора. Читтән янаган куркынычларга каршы тұрып, ата-бабаларыбыздан килгән рухи кыйммәтләрне саклап калу безнең төп бурычыбыз. Сез атна информацион программасын карыйсыз, алга таба дәвам итәбез. Авылда яңа бина төзелү килер көнне ышанычлы итә. Кечкенә авылларда бигрәк тә 56 хуҗалыклы урта ныртыда тиз көннәрдә клуб ачылачак. Мәдәни учак җылысын сагынган авылдашлар бу вакыйганы зарыгып көтә. Хәзергә биредә газ кушу кебек җаваплы эшләр калып бара. Тулырак без әзерләгән хәбәрдә.
Лилия Габдрахманова һәр иртәдә эш урынына килеп бер күзәтү ясап китә. Яңа бина аның яңа хезмәт вазифасы. Урта Нырты мәдәният йортына мөдир итеп август айында билгеләнә. Бинаны ул төзелеш вакытында кабул итеп ала. Хәзергәчә биредә барган эш белән контрольлек итә. Тантаналы ачылышка күп калмады дип куана. Гаҗәеп куанычлы вакыйга инде. Безнең Урта Нырты клубының тарихы 34 еллык тарихы бар. Урта Нырты мәдәният учагы яңа бинага күчә инде менә бүгенгесе көннән дип әйтсәк тә була, озакламый файдалануга тапшырылачак. Әлеге бина игелекле хезмәт итсен, авыл халкы сәнгатькә тартылсын, мәдәни учагыбызның эше гөрләп барсын дип җитәкчеләребезгә, төзүчеләребезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Җирлек башлыгы да авылда яңа бина төзелүне олуг вакыйга ди. Бүген аларның карамагындагы 3 авылда мәдәният учагы эшләп килә. Халык культура чараларында актив катнаша. Авылдашларның мондый кызыксынулары булганда, аларны кайгырту шатлык кына. Безнең Урта Нырты авылына клуб кирәк иде. Безнең бу авылда 80 елда 1980 елда төзелгән авыл клубы эшләп киләдер. Инде халык менә шу мәдәният учагына дип әйтик, бик теләп бирүчеләр бар. Авылыбызда инде үзешчән сәнгатьтә теләп катнашучыларыбыз шактый. Алар инде безнең җирлектә генә түгел, район күләмендә дә әйтик төрле мәдәни чараларда катнашып чыгышлар ясыйлар. Төзелеш эшләренә старт агымдагы елның февраль айында бирелә. Иске бина сүтелеп, урынына яңа нигез корыла. ПМК мелиорация оешмасы санаулы айлар эчендә клубны шушы халәтенә җиткерә. 90 квадрат метрны кулашлаган объектта соңгы штрих эшләр калып килә. 45-50 урынга исәпләнгән тамаша залында урындыклар гына куясы калган. Ә сәхнә инде әзер, буялган, лакланган өстлекне тапталудан саклап, хәзергә каплап куйганнар. Пәрдәләргә заказ бирелгән. Санузел, котельный бүлмәләрендә дә эшләр тамам. Яңа стандартлар буенча мөмкинлекләре шиклеләр өчен дә аерым бәдрәф бүлмәсе ясалган. Сулары килә. Калган эшләр электр һәм газ кушу белән бәйле. Бу хезмәтләргә тиешле документлар әзерләнгән. Тиз көннәрдә утлы булырбыз һәм җылыга да тиенербез диләр төзүчеләрдә. Алар үз эшләрен ноябрь ахырына төгәлләргә җыеналар. Без авылдашлар мәдәни учак төзелешен күзәтеп, аның тиздән ачылуын көтеп яшибез ди Хәмит Бекбаев. Яшьлегендә үзе дә читтә гомер итеп төзелештә хезмәт куйган. Лаеклы ялга чыккач, туган нигезенә кайтып яши башлаган. Клубка күрше генә торалар. Мондый клуб күргән юк әле минем. Шәһәрдә дә мондый клуб юк. Монысы бик матур, бик әйбәт. Йөрәчәксезме клубка? Обязательно йөрри. Без мондый клубка инде мин генә түгел, бөтен авыл халкы да йөрер дип уйлыйм мин. Мин нәрсә телим, менә бильярд булса бик әйбәт булыр иде менә бу клубка. Сабага да чыгып йөрим концертларга. Театр булса да бик әйбәт, спектакльләр куйсалар бик әйбәт булыр иде. Урта Ныртыда бүгенге көндә 158 кеше гомер итә. Күпчелеге өлкәннәр, яшьләр, студентлары да бар. Авылның киләчәге өметле. Бер куаныч өстенә икенчесе өстәлергә тора. Клубка каршы мәйданда тагын бер төзелешкә эш башланган. Авыл халкы бердәм тырышып иман йорты, мәчетләренә нигез салып куйганнар. Аны кышкы салкыннардан саклап, өстенә салам түшәгәннәр. Иртә язда диварын күтәрергә әзерләнәләр. Яңа уку елының беренче каникуллары дәвам итә. Көзге ялларда да мәктәпләрдә балалар шауы тынмады. Бер атна дәвамында районыбызның 19 мәктәп яны лагерьларында 250 бала ял итте. Иске Икшермә авылындагы Кояшкай лагерida көзге каникулда үз ишекләрен ачты. Шәмәрдәннең яшьлек профиль сменасы анда шахмат шашка белән шөгыльләнүче балалар өчен ял һәм сәламәтләндерү программасы нигезендә эш алып бара. Шәмәрдән лицей укучысы Зилә Фатыйхова шахмат шашка уеннарын бик үз итә һәм бирегә ул бик теләп килгән. Үзенә яңа дуслар да тапкан. Мин шашкада уйныйм һәм беренче урын бүген алган. Мин өйдә дә сеңлем белән уйныйм һәм әби белән бабай белән уйныйм.
Шахмат белән ныклап кызыксынучы кыз малайлар биредә бу спорт төренең катлаулы комбинацияләрен камилләштерә. Алар өчен үзара турнирлар да үткәрелә. Уже дети выходят на чемпионат республики, призовые места занимают. В этом году даже вышли на чемпионат России. Как раз проводили в Казани летом. Это Кубок России был. 9 дней проходило, порядка 600, больше 600 детей участвовало со всей России. Здесь же выявляется характер, устойчивость, усидчивость, терпение. Лагерда ял итүче егет-кызлар өчен шулай ук хәрәкәтле уеннар оештырыла. Алар күңелле чараларда катнашалар, кызыклы экскурсияләр ясыйлар. Килдем бу лагерда ял итәргә. Мин бу лагерда 3-4 тапкыр инде. Тәне башыбыз повара бик әйбәт пешерәләр. Без зарядка торабыз, потом завтракка барабыз и тренировкаларга, и разные турнирлар, катокка бардык. Бүген бассейнга барабыз. Биредә балаларга рухи ял да булырга тиеш. Шунлыктан әйдәманнар эш программасын һәр укучының кызыксынуын искә алып төзи. Барлыгы бездә 30 бала ял итә. Без инде аларга көндәлек тренировкалар үткәрәбез. Безнең 2 төркемгә бүленгән балалар. Бер төркем инде шахмат белән шөгыльләнә, бер төркем безнең җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Үзләренең физик сәламәтлекләрен яхшырта дип әйтик менә шу спортзалларда. Монда инде икшермә базасында балаларга күңелле ял итү өчен барлык шартлар да бар. Елдан-ел без монда үзебезнең сменаны үткәрәбез. Балалар бик яратып киләләр. Шуны әйтәсем килә, безнең инде менә җәй көне ял иткән балалар да көзге сменага да килделәр. Безнең балаларга күңелле чаралар бик күп. Монда инде тренировка белән генә уеннар гына түгел, без инде кичке КВН уеннары, алары инде менә бик интеллектуаль уеннарны балалар яраталар. Безнең 4 ноябрь көнне бердәмлек халык көне, менә шул көнгә багышлап безнең рәсем конкурсы да бар. Һәм инде шул менә интеллектуаль уеннарны "Мин яратам син Татарстан" дигән уенны үткәрдек. Гомумән, балалар каникул булуга да карамастан мондый лагерьларга яратып йөри. Хәтта көтү балалар, даими килүчеләр күп. Алар биредә рухи азык ала, сәламәтлек туплый, яңа белемнәр алырга көч җыя. Районыбызның талантлы шагыйрәсе, җырлар, шигырь җыентыклары авторы Миннегөл Манихова шушы көннәрдә үзенең күркәм юбилеен каршы алды. Бәйрәме белән аны якын дуслары, хезмәттәшләре тәбрикләде. Чарадан Әлфия Мөбарәкова хәбәре. Миннегөл апа Манихова Саба төбәгендә яшәп, иҗат итүче шагыйрьләребезнең берсе. Аның язган шигырьләренә бик күп җырлар иҗат ителде, ә шигырьләре китап булып басыла. Рәхмәтле мин язмышыма, күңел түрендәге хәзинә, яшәү көче исемле китаплар янәшәсенә яңалары өстәлергә тора. Шушы көннәрдә ул үзенең 75 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бу уңайдан Миннегөл апаның хөрмәтенә район үзәк китапханәсенең уку залында иҗатта узган гомер дип исемләнгән кичә булды. Залга районыбызның китап сөючеләре, шагыйрьләребез, ветераннар, аның замандашлары, хезмәттәшләре җыелган иде. Мондый бәйрәмнәр бездә бик еш була. Чөнки китапханәгә ирешә, аның клуб берләшмәләренә ирешә, өлкәннәребез белә менә шулай матур итеп аларның гомер бәйрәмнәрен, юбилейларын билгеләп үтү бездә матур гадәткә керде. Ул әзерлек алдан ук башлана. Инде без юбилеарның тормыш юлын өйрәнәбез, бергәләп аның белән якын итеп аралашабыз, аның балалары, оныкларын чакырабыз. Һәм менә бергә шулай матур итеп бергә каләмдәш дуслары килеп, бүген бездә инде Миннегөл Манихованың юбилее. Аңа матур юбилей, 75 яшь. Һәм менә ул бик яшь, бик матур. Ул бик инде бүгенге көндә дә бик матур итеп иҗат итә. Безне һәрвакыт үзенең яңа шигырьләре белән сөендереп тора. Яңа шигырь туды исә ул китапханәгә кереп куанычын уртаклаша. Менә шулай матур итеп бергә яшибез, гөрлибез. Өлкәннәребезнең матур итеп менә шулай бәйрәмнәрен үткәрәбез. Миннегөл апаны тәбрикләргә эшләп лаеклы ялга чыккан Сабагаз идарәсе җитәкчесе Ирек Мөхәддинов, хәбәрчеләр түгәрәге әгъзалары Розалия Мөхәммәдиева, Сөмбилә Ибраһимова, аның авылдашлары, балалары, дуслары килгән. Кыдасы Мәгъдәнур абый Гатауллин кыдагыена махсус шигырь дә язып алып килгән. Ул аны бик дулкынланып укыды. Кичә барышында Миннегөл Манихова сүзләренә язылган җырлар яңгырады. Раиля Хужина, Ханиф Тимирбаев җырларны ифрат дәрәҗәдә осталык белән башкардылар. Яше улы булуга карамастан, ул тулы канлы тормыш белән яши. Район мәдәният йорты каршында эшләп килүче Саба чишмәләре иҗат берләшмәсе әгъзасы ул Миннегөл апа. Туган якка кешеләргә, табигатька мәхәббәт ярылып ята. Гомумән, ул китапларны яктырса, үрнәк алырлык хайрананың тормыш турында яза ул. Карап бердә язып куя, аның менә аның әле яңадан бер китаплык материал җыелды инде, Алла бирсә.
Ул китапларында күргән насыйп булсын инде. Китаплары, шигырьләре, җырлары аны һәр вакыт үткән яшьлегенә алып кайта. Ә менә ничек шигырьләр яза башлауы хакында ул үзе булай дип сөйли. 15 яшьтән бит инде мин фермага сыерлар саварга төштем. Шунда сыерлар сауганда җырлап та, сөйләп тә, аннан инде без туган көннәргә йөрик. Менә шунда иптәш кызлар, хатыннар минем язганны белеп, миңа язарга куштылар. Синдә бар шундый талант, язалы дип. Мин ояладырым. Аннар инде чынлап торып, ул минем алар шигырьләремне укыгач, шигырь дип тә түгел инде ул. Менә шундый язганнарымны укыгач, котлауларымны. Мин аннары бар икән миндә дигән әйбер булды. Аннан бетте ул. Менә минем иң беренче шигырем Сабагаз идарәсендә эшләгәндә, диспетчер булып шунда утырганда, май аенда шундый матур кортлар гөжләп йөргән вакытта иң беренче шигырем идарәм горурлыгы дип аталды. Сабагаз идарәсендә. Менә шуннан китте инде. Аннан шигырьләрне язгалагач, аннан миңа инде сәхнәләрдә сөйләдем. Монда КВНнар оештырган ул вакытта шулай оештыралар иде. Анда да сөйләдем. Рәхмәт, мине шунда да катнаштырдылар. Ул вакытта да инде мин яшь кеше түгел идем. 50дән соң шулай итеп мин шигырьләр яза башладым. Миннигөл апа Манихова бик бәхетле кеше. Гомер еллары аны шушы бәхетле язмышыннан айырмасын иде. 5 хәрефтән торган бәхет сүзе, серле сүз ул, олы төшенчә. Кемдер аны байлыкта күрсә, кемнәрдер аңлый үзенчә. Бәхетемнең тулысы яшь чакта пар канатлы гаиләм булган, нәкъ шул чакта куаныч истәп балаларым да туган. Нәрсә соң ул бәхет диючегә? Бәхет ул сәламәтлек. Ходаемнан көндә шуны сорыйм, авырмасаң, үзе зур бәхет. Кара көзгә керү белән күңел якты, матур төсләрне сагына башлый. Әбрар Каримуллин исемендәге Саба Үзәк китапханәсендә шундый бер якты утрау, алтын куллар түгәрәге бар. Әлеге клуб берләшмәсенә йөрүче хатын-кызлар 2015 елдан бирле үз куллары белән матурлык тудыралар. 16 ноябрь Бөтен дөнья кул эшләре көне якынлашканда Алтын куллар клуб берләшмәсенең җитәкчесе Альбина Шамилова скрапбукинг буенча мастер-класс үткәрергә булды. Моңа кадәр нигездә энә җеп белән эшләгән апалар кулларына картон кагаз, клей, кайчы алдылар. Иң элек эшкә тәвәккәлләп Кифая ханым тотынды. Кифая гомере буе кул эшләренә мөкиббән. Кул эшләренә мәхәббәт ике басуарташ авылында гомер иткән алтын куллы әнием Галиядән күчкәндер инде. Шунсы гына кызык, ул яраткан тегүчелек кенә мине җәлеп итә алмады дип Хәзер олайгаш әллә нинди эшләр эшләмибез. Иде дә шул кул эшләре белән башмак бәйләп, носки бәйләп, чиккән дә була инде без инде шунда әзрәк кулъяулыклар чиккән булабыз. Безнең Альбинабыз бар эшкә дә өйрәтте. Монсына инде бигрәк тә беренче класска кергән күк утырабыз әле. Бик матур, күңелгә ошый, открытка яңа формада открытка эшлибез. Рәхмәт яугыры, Альбина безне яшәртеп тә җибәрә. Күңелле. Скрапбукинг сүзе дә яңатыр открытка ясауда хатын-кызлар өчен кызыклы булып чыкты. Клей белән ябыштыру эшләренә дә, кичкенә рәсемнәр кисәргә дә кызыксынып алындылар. Аларның күбесе яшьтән үк үзе өчен кул эшләре белән шөгыльләнгән. Әмма алтын куллар түгәрәгенә йөрү, аларга бер-берсе белән аралашу, яңа эш алымнары үзләштерү мөмкинлеге дә биргән. Кул эшләренә шөгыльләнәләр инде, бәйләүләр, чигүләр белән инде. Монда мин иптәш хатыннарым шакыру буенча килдем. Алар мине кыстадылар бик матур. Мин аларның бер өйләренә кергәч, алар бисердән бик матур чәчәкләр ясыйлар иде. Мин шул чәчәкләрнең ясаганын кызыгып, шуны өйрәнергә дип килдем. Һәм монда мин бик дуслар таптым, бик күңелле, бик матур итеп эшлибез. Мастер-класс үткәрү исә бик җаваплы эш. Алтын куллар клуб берләшмәсе җитәкчесе Альбина Шамилова да түгәрәккә йөрүчеләр белән эшкә тотынганчы башта үзе скрапбукинг буенча мастер-класс үткән. Менә шул әйтәм бит, мастер-класста булырга насыйп булды һәм мин шушы эш алымына өйрәндем. Үземнең бит инде клуб берләшмәсе булгач, чигүне, бәйләүне әзгенә читкә куеп, менә шушы яңа эш алымына өйрәтәсем килде. Баштарак шунхатлы җиңел булып тоелганы, тик һәр эшнең үзенең авырлыгы була икән. Моңа бик күп материал таләп ителә. Бу наборда да бар. Мин аерым, менә кагазын, фамиран, клейләрен аерым алдым. Төрле җирдән. Менә үземә нинди кирәк? Менә шундыйны алырга тырыштым инде.
Авыр түгел, минем өчен иң авыры булган әйбер ул макетны уйлап табу. Менә җиңел дә булсын, җайлы да булсын. Ул менә мәсәлән минем апайларым килә бит инде, шушында ук эшләп, эшен бетереп, өйгә алып кайтып китү ягын күз алдым инде мин. Чөнки аларның да үзләренең балаларына, оныкларына күрсәтәсе килә. Безнең атна сайын эшләгән эшебезне. Безнең Алтын куллар клуб берләшмәсе 7нче елын инде эшләп килә. Башында рак 2-3 кеше йөрсә, менә безнең Аллаһка шөкер, бу клубка 15ләп кеше йөри. Эш алымнары безнең төрле. Иң беренче итеп без сәйләннән бисердан башлаганык. Күп төрле чәчәкләр, агачлар ясадык. Аннары икенче эш итеп безнең Әбрар Каримуллин исемендәге үзәк китапханә мәдәният бүлеге белән берлектә Саба сөлгесе конкурсын, җиңү кылаулыгы, ак яулыгым, күңел сафлыгы конкурсы оештырганнары һәм без менә бу конкурсларда бик актив эшләп, бик күп чиктек. Алтын куллар клуб берләшмәсе район күләмендә үткәрелгән чараларда да еш катнаша. Аларның кул эшләре бик күпләрдә сыклану уята. Бирегә бер йөри һәм кул эшләре белән шөгыльләнә башлаганнар үзләренә дуслар, фикердәшләр һәм менә дигән хобби да таба. Бездә инде менә бик күп еллар Алтын куллар клуб берләшмәсе эшләп килә. Монда апалар бик яратып йөриләр, атна сайын очрашалар, бер-берсенә серләрен сөйлиләр, һөнәрләргә өйрәтәләр бер-берсеннән, һәм үзләре дә куанып шундый матур әйберләр ясыйлар. Менә күңеле матур кешенең генә эшләгән эше матур була. Безнең апаларыбызның һәрберсе шундый бай күңелле, матур күңелле апалар. Китап тыңлый, матур итеп кул эшләр эшлиләр. Һәм мондый клуб берләшмәләре безнең Саба китапханәсендә генә түгел, бик күп авыл китапханәләрендә дә урнашкан. Анда да бик күп апалар йөри, матур эшләр белән шөгыльләнәләр. Шигү дисеңме, менә ел сайын безнең бара торган район конкурсларында бик актив катнашалар. Алардан фикерләрне кабул итеп без яңадан эшләп китәбез. Намазлык та шигелде, сөлгеләр дә шигелде, яулыклар, кул яулыклар шигелде. Бүгенге көндә мобилизацияләнгән егетләр өчен бик күп кенә авылларда уюк башлар бәйләнә. Менә шушы эшләрне дә алар бөтен күңел җылыларын биреп эшлиләр. Аларны тиздән бергәләп менә узатырбыз дип ышанабыз инде. Файдалары тия. Коры буш эш белән генә шөгыльләнеп утырмый апалар. Бер-берсе белән очраша, аралаша да, яңа һөнәр дә өйрәнә. Менә алар яшьләрдән бер дә ким түгел, бөтен яңа төр эшләрне дә бик яратып өйрәнәләр. Матурлык дөньяны коткарыр дип кабатларга яратабыз. 16 ноябрь бөтен дөнья кул эшләре белән шөгыльләнү көне буны тагын бер кат искә төшерәчәк. Саба үзәк китапханәсенең Алтын куллар клуб берләшмәсенә йөрүчеләр исә көн саен матурлык белән очрашалар, үзләренең кул эшләре белән башкаларга да күңел җылысы бүләк итәләр. Халыкара бердәмлек көне уңаеннан барлык телевизор караучыларны чын күңелдән котлыйбыз. Безнең халыкта бик мәртәбәле бер әйтем бар: бердәмлектә көч. Әйе, бердәм булсак, бер-беребезгә авыр чакта ярдәм кулы суссак, җәмгыятебездәге вакыйгаларга битарафлык күрсәтмәсәк, төрле дин, милләт халкына, аларның гореф-гадәтләренә хөрмәт белән карасак, шул чагында без көчле халык. Иң әһәмиятлесе, кыйблабыз ачык, туры булсын. Ноябрь айы бәйрәмнәргә бай. 6 ноябрьдә Татарстан Конституциясе көнен билгеләп үтәбез. Республиканың яңа тарихында кабул ителгән төп законга быел 30 ел. Шушы дәвердә ул Татарстаныбызның күп милләтле халкын бер итеп, төп кыйммәтләрне саклап яшәтте һәм киләчәктә дә республикабызга аягында нык басып торырга, халкыбызга киләчәккә өмет белән карарга мөмкинлек бирә. Бәйрәмнәр белән сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Одна информацион программасы шушы урында тәмам. Исән сау булыгыз, бәйрәм ялларыгыз тыныч узсын. Алда реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Безнең белән калыгыз.